Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсинал гатыба койбыр темалар турында. 12-нче трамвай маршруты һаман рейска чыкмады. Әлеге трамвайлар кайчан хәрәкәт итәчәк? Олысы да, кечесе дә парта артына, Чаллыда татарча диктант яздылар. Инвалидларга ни өчен гигиена чаралары юк, бу сорауны прокуратура тикшерә. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 23 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын яңа очрагы теркәлмәгән. Шулай итеп, 28 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7183 очрагы теркәлде. Аларның 6054-е терелгән, 6-сы узган тәүлектә. 1 октябрьдан оскрымлы гаиләләр балалар өчен түләү алсын өчен яңадан гариза кирәк булачак. Шулай гаилә керемен дәлилләүче документта. Коронавирус булу сәбәпле кертелгән түбән керемле гаиләләргә ай сайын бирелә торган түләүләрне 3 яшькә кадәр автомат рәвештә озайту тәртибе гамәлдән чыгарыла. Ул 1 апрельдән сентябрь ахырына кадәр оештырылды. Түләү элеккеге кебек үк балага 1 яшькә җиткәнче билгеләнәчәк. Алга таба да акча алу өчен яңа гариза тапшырырга кирәк булачак. Чаллылар 12-нче трамвай маршрутын кире кайтаруны сорый. Шәһәр халкы ярты ел инде башка маршрут буенча күчеп утыру рәвешендә хәрәкәт итә. Карантин сәбәпле трамвай апрель аеннан ук йөрми. Гомуми изоляция күптән бетерелде, әмма маршрутны кире кайтармадылар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Әлегәчә 12-нче маршрут Вахитов, Сөембикә, Беляев проспектларын тоташтырып торды. Трамвай юлы күп кенә социаль учреждениялар аша уза иде. Шул исәптән Ичке эшләр идарәсе, ЮХИДИ, шәһәр поликлиникасы, сәүдә үзәкләре. Шәһәр башкарма комитетында рейс булмауны пассажирлар агымының түбән булуы белән бәялиләр. Хәзер исә шәһәрдәшләр күчеп утыру белән эшкә барырга, укучылар тыгыз микроавтобусларда йөрергә мәҗбүр. Добраться с проспекта Сөембике до проспекта Беляева практически невозможно. Либо нужно добираться с пересадками, что крайне неудобно, либо добираться на «Газели», которая объезжает весь город, где тесно. Наши детки добираются в школу с большими рюкзаками, портфелями. Дети очень недовольны, очень долго добираться до Беляева. «Газели» очень переполнены, остановки не объявляются. Детям очень сложно. Уңайлы трамвай маршрутыннан пенсионерлар, коляскалы яшәниләр һәм эшләүче чаллылар да колак какты. Я живу в 56-м комплексе, и мне очень неудобно вот на 9-ке, я езжу с пересадками. Нужен мне 12 маршрут. С пересадками приходится ездить. Вы на работу? Да, я работаю на Перовской дороге. Автодор строй. Отсюда очень неудобно. Электротранспорт предприятиесе хәбәр иткәнчә, 12-нче маршрут башка хәрәкәт итмәячәк. Елена Кириллова, Руслан Бикмөхәммәтов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәһәр прокуратурасы инвалидларны шәхси гигиена чаралары белән тәэмин итү факты буенча тикшерүне башлап җибәрде. Исегезгә төшерәбез, Чаллы ТВ кайнар элемтәсенә Идая Султанова мөрәҗәгать иткән иде. 38 елдан артык хатын-кыз беренче төркем инвалид әнисен карый. 85 яшьлек шәһәрдәшебез инде 2 елдан артык урын өстендә ята, шуңа күрә памперсларга мохтаҗ. Әмма аның кызы сүзләренә караганда, шәхси гигиена чараларын аларга социаль иминiyet фонды инде яздан Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, Чаллылар инвалидларны памперслар белән тәэмин итү проблемалары белән Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать иткән беренче генә очрак түгел. Прокуратура города по факту необеспечения инвалида первой группы средствами индивидуальной реабилитации начата проверка. По результатам проверки в случае выявления нарушений будут приняты меры прокурорского реагирования. Барлык теләүчеләр дә татар телен белүләрен тикшерә алды. Чаллы шәһәре татарча диктант бөтен дөнья белем бирү акциясына кушылды. Быел ул онлайн һәм офлайн форматта 5-нче тапкыр узды. Әлеге чара дөрес язу, татар әдәбиятын белү, орфография һәм грамматик хаталарны үз-үзеңә тикшерү белән кызыксынуны арттыруга юнәлдерелгән. Татарча диктант акциясында безнең төшерү төркеме дә катнашты. Нияз Галиев Чаллы педагогия университетының 5-нче курс студенты. 2 ел элек ул үз белемен тикшерү өчен татарча диктант акциясында катнашкан, ә бүген ул диктор ролендә чыгыш ясый. Мин бүген укытучы урынында балаларга диктант яздырмакчы булам. Үзем дә берничә ел элек диктантта катнашкан идем. Миңа бик ошады. Бу матур мәктәптә диктант яздырга килдем.
Акцияда катнашучылар өчен татар язучысы һәм журналист Ибрахим Газиның «Сыерчыклар» әсәреннән үзек әзерләнде. Чорда мәктәп укучылары, аларның әти-әниләре һәм укытучылар да үз белемнәрен тикшерә алды. Татар теле хәзерге заманда бетә торган чорда аны күтәрергә кирәк. Шуның өчен катнашам. Татар теленең тамырларын үстереп, гореф-гадәтләрен үстереп, шуның өчен үзебездә татар милли нациясының элитасын үстерәбез. Диктант нәтиҗәләре акциянең рәсми сайтында 30 көннән дә соңга калмыйча урнаштырылачак. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. Татарстан халык даими рәвештә спорт белән шөгыльләнә торган 5 төбәк арасына керде. 2019 елда гомуми Россия күрсәткече 3,2%-ка артып 43%-ны тәшкил иткән. Әлеге көндә республика даими рәвештә спорт белән шөгыльләнгән лидер төбәкләр арасына таблицаның югары баскычын Краснодар крае алды. Аның күрсәткече 52,5%-ны тәшкил итә. Икенче урында Дагыстан, өченче урында Тыва республикасы. Спорт министрлыгы мәгълүматларына караганда 2019 елда физкультура белән шөгыльләнүчеләр 3,2%-ка арткан. 2019 елда сәламәт яшәү рәвеше халкының тотрыклыгы рейтингында Татарстан 27-нче урынны алды. Шул ук вакытта узган елда республика 18-нче урында иде. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.